Әкият илендә. Я еду из деревни. Моя бабушка отправила вам гостинцы. Давайте посмотрим, что там. Давайте. Посмотрим? Да. Хлеб и пи. Молоко. Сыр. Алма. Яблоко. Алма. Огурец. Кияр. Слушай, повтори. Тыңла, қабатла. Хлеб и пи. Молоко, süt. Яблоко, алма. Огурец, кияр. Әкият илендә. Давайте угощаться. Давай. Әминә, мә алма. Рахмет. Сабина, мә кияр. Рахмет. Андрюша, мә ипи. Рахмет. Тахир, мә ипи. Рахмет. Ушашек мама. Рәхмәт, Әминә. Сабина мекуяр. Рахмет. Амина макияр. Рахмет. Ушашек месе. Рәхмәт, Сабина. Ай, сөт тәмле. Тәмле. Тамле. Алма тамле. Ипи тамле. Кияр тамле. Ипи тамле. Ребятки, посмотрите-ка. Наша волшебная доска приглашает нас играть. Она будет показывать нам картинки и спрашивать их названия. А мы должны будем отвечать «да» или «нет», но только на татарском языке. Да, әйе, не, юк. Эти, Юк. кыз, Юк. малай, пыси, Юк. эт. Әкият илендә. А теперь всем в подарок маленькая сказка. Команда. Мяу, мяу, мяу. Ми писи. Ми мяу. О, Синкен. И sen mi yav? Min et, min akbay. Hallerin işi. Heybet. Heybet.
Haydi. Haydi bir dakika. Süleyman da. Sağ ol. Akbay. Vah, Miau. sağ ol. Miau. Miau. Sağ ol. Vah, vah, vah. Әкият илендә. Без атлыйбыз тура юлдан, чакырабыз сезне дә. Без телибез өйрәнергә, без телибез сөйләшергә моңлы Тукай телендә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Мөнчизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Мөнчизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Мөнчизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Сабина, смотрим сюда. А где там птичка? Әкият илендә.